Фэншуй буенча иде 3 суыткыч булырга тиеш. Берсе компьютер бүлмәсендә, икенчесе залда, өченчесе йокы бүлмәсендә. Аш-су бүлмәсендә бер телевизор да җитә. Һәм шул телевизор тәмле көрәш күрсәтергә тиеш. Сәлам дуслар, ТНТV каналында ашлы бәлешле тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә кунакта бүген мода һәм диета, фитнес һәм бизнес турында сөйләргә яратучы, шулай бик оста пешерә дә белүче Алтын Барс премиялары лауреатлары җырчылар Эльвина һәм Ранил Нуриев. Ранил, сәлам. Сәлам Булат. Эльвина, сәлам. Я, ниләр алып килдегез бүген безгә бүләккә? Озын сүзнең кыскасы, Эльвина, я. Мин саңа һәм сезнең тапшыруыгызга була үзем дискны алып килдем. Бәлки ул синдә бардыр да. Бар, ул миндә бар. Чөнки ул диск яңа түгел. 5 ел элек бүләк иткән идең. Әйе. Шулмы инде ул? Шул. Хәзерге вакытта яңа диск әзерлибез, шуңа күрә искеләрен биреп бетерим дигән идем инде. Яхшы. Безнең коллективта әле видеооператор, монтажерның һәм режиссерның бу диске юк. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Ранил, син килеп карап торасың. Син ни алып килдең? Мин кызык булып киттем. Әйдә, синең бүләгә күчәбез. Минем бүләк шул сезнең тәмле көрәш тапшыруның музеена дип әйтик. Бармы сезнең? Бар. Ярар, булса. Нью-Йоркта. Менә мондай футболка. О, кайнар Һәм кышагында. бу кайнар кышагында дигән РН дигән бу. РН Йолдыз. Кайнар кышагында дигән футболка нәплите кабына башлады. Әйе, мондай футболка. Бу махсус яңа клип төшерәбез шу җырга. Махсус шушы җырга дип эшләнгән футболка. Әгәр дә музейда бер музей юк икән, музейга барып җитмәстер дип уйлыйм, чөнки режиссер шундый күзләр белән карый башлады бу футболка. Булат инде киеп йөрисең инде. Кечкенә кызлар өчен. Кызлар өчен бу, беләсеңме? Әлбәттә. Шуны киеп җыкларлар дип ышанып калабыз. Әйе, һәм менә шушы клипны лаверсат төшерә башлыйбыз. Бу концерт театрын түгел бит инде бу. Юк инде. Элеп куясың. Бик зур рәхмәт бүләкләрегезгә, менә киттек тәмле көрәшне башлыйк. Инде белүегезчә, тапшыруыбызның шарты буенча сез бирелгән бер аерым вакыт эчендә менә бу ризыклардан нәрсәдер әзерләргә, хәстәрләргә тиешсез. Беләм, икегез дә бик оста пешекчеләр, пешерә беләсез, ясый беләсез. Шулай да нәрсә көтә безне бүген? Ягъни мине һәм безнең тамашачыларны. Эльвина, синнән башлап, тавык бар, бәрәңге, яшелчә, хәтта җиләк җимешләр дә, сыр да куйганнар. Я. Вакыт булды сезгә бераздан уйларга? Беләсеңме, Булат? Әлегә юк. Бу продуктлардан дип әйттем килә. Ризыклардан. Бу ризыклардан бик күп пешерә аламын. Ләкин сезне бик алҗытмас өчен вакыт белән мин аш пешерәм. Шампиньоннардан. Лапша. Токмачлаш. Яхшы. Һәм мин шушы тавыкны тутырман дип уйлыйм. Тутырасың нәрсә белән? Бәрәңге, яшелчәләр белән. Кыяр. Юк. Юкмы? Кыяр салмыйлар тавык эченә. Аннан соң Тутырган тавык була инде. Әйе, әзгәнә вакыт калса, шунда салатта ясап алабыз инде. Әйе, салатта вакыт калса, безгә аш белән тутырган тавык булса, бәйбәт. Кайбер продуктларны бирсең, нигәме? Әлбәттә, без аны ясап, булса да бирербез сиңа. Ранил. Я, Ранил карап торды да, күзләрем кысылган. Дип, Мин аны кадәр зак күбәйбер пешермим, чөнки дигән ничек холостяк. Буйдак егет буларак мин я кайтам да тиз генә ашарга пешереп атырга кирәк. Тавыкны да шикелеш кенә ашыйсың инде. Кай вакытта шулай да ашарга туры килә. Шуңа күрә мин тиз генә әзерләнә торган ризык пешерәм бүген. Тавыкны тиз генә әзерләп. Без җиңелчә генә шундый төп ризык әзерлибез. Ул булачак безнең тавыктан, кабачоктан һәм гөмбәдән. Безнең закускаларга, салатларга минем менә бик бераз генә оригиналь ризык әзерләсе килә. Ул булачак инде шундый спортивный питание дигән шикеллерәк. Җиңелчә генә закуска. Син спортивларак инде, күрсәтәләр. Паялы мин. Күрәселәр бар икән әле бүген һәм инде сезгә ярдәмгә киләчәк. Әлбәттә инде безнең тапшыруыбызның яраткан спонсоры Күкмара металл заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп табалар, әлеге кәчтүрүлләр кайнатачак, пешерәчәк, кыздырачаксыз сез монда алар ярдәме белән. Күкмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы эшләрегез заманча савыт-сабаны интернет кибет ашада алырга мөмкин. Киттек, вакыт китте, эшлибез, егетләр, кызлар. Мәсәлән, башлыйсыз тавыктан башларга кирәктер дип уйлыйм мин эшне. Әйдә, Ранил, ал.
Син Миңа кирәк чеснок, тавыкны майонез. тутыра башлады бәе. Чеснок, Сарымсак, майонез, майонез, бөтен список әйтеп чык. аджик. Аджик булачак. Хәзер кирәкме сиңа? Әйе, Шуна башласың машина. әйе. Яхшы китте. Я, безнең көрәшебез монда шуннан торып башланды. Мин кулга хәтта бияләй кидем ни өчен. Аңлатып китәбез. Чөнки Ранил Чөнки Ранил бу вакытта, үзенең дустына өзенең дусты Эльвинага, булыша. нәрсә эшли, ничек булыша? Тавыкны, чөнки минем Әкрен. ризыкка тавыкның нәрсәсе була инде? Күкрәк өлешенә кирәк булачак. Рәхмәт, Ранил. Түшкәсе генә кирәк. Түшкәсе генә кирәк Түше генә булачак. кирәк. Шуңа күрә Түше генә. Без калган өлешен Эльвинага бирәбез. Эльвина, синең тавыгың монда хәзер. Рәхмәт. Ранилнеке дөресрәге. Рәхмәт. Аш әзерлим дидең, гомумән Ранил син инде ашлы ризыкларга сеңлек бирмисең, тиз генә әзерләнгән ризыклар булгач. Менә синең әйдә бер атнага рацион тиз генә сынап чыга. Мәсәлән, дүшәмбе көн. Кич, Иртән иртән каша. ничәдә уянасың? Сәгать 8-дә. 8-дә бут кабылды, киттек тиз генә. Кичкә, көндезгә кирәк түгел. Көндез син кесен ресторанда ашлыйсың. Кем әйттең? Шулай дип күргән Instagram челтәрендә. Юк. Әйе? Кич белән янигә япага барам Я, кунакка. әни апа, так, Әгәр дә сәшәмбе көнне үзем- апа я әни. Үзем өйдә булсам, әзерлим мин я әни әзерләп калган котлет. Хаман әни. Аңлавымча, монда Ранилгә бөтен теге аларның гаиләсе эшлитеге килеп, якшәмбедән бөтен Минем нәрсәне хатым ярым юк. фабрикатлар әзерләп калдыралар. Котлетләрен, пилмәннәрен бөгеп морозильникка тутыралар да Ранил, так. Нәкъ шулай. Бүген әни пилмәне ашыйм, так, сишәмбе көн апаның мантые, чәршәмбе көн икенчесе сеңлең мәләндә. Әйе. Сеңлем әзерләгән Син салатлар. беләсең инде. Эльвина, Ау. синдә ничек бу яктан? Юк, мин үзем әзерлим. Барысында. Мин үзем әзерлим. Синең әниң әзерләми. Сезнең рацион ничек еш алышынып тора дип әйтик. Атна буе. Кичә пешергән аш ашыйсызмы? Ашыйбыз. Җылытып. Борщ. Борщны бер атна ашамам. Бер атна. Юк, без мин соңгы арада күбрәк буткалар ашыйм. Иртә көндез кич. Иртә белән һәм кич. Чөнки ул спортзалга йөри башлады. Әйе, спортзал дигән сүзне мин бүген бик яхшы ишетәм. Шуның белән бәйлеме? Ит ашамаска тырышам. Әйе, һәм Ашыйм тавык һәм тавык ит түгел инде ул. юк, ак ит. Тавык һәм Балык. балык. Аның да теге сомгаларын ашамыйм әле. Әйе. Теге Менә. кибеп беткән майсыз балыклар ашыйсың. Юк, сибаз, дарада, шундый бар. Ой, Кар. сибаслар да радылар. Каралы син карасың. Инде спорт дигәннән чынлап та мин бүген юкагын әйтмәдем. Икегез дә спортзалга җирисез дип беләм. Әйе. Ранил, атнаганчы тапкыр. Иң кимендә 3 тапкыр. Нәрсә красин Көлеп куйды программа дип тора. килеп куйды Эльвина карап. Юк, кай вакытта булаш Вәт мәгештәрә бу җегет дип. Юк, иң кимендә 3 тапкыр иргә тырышам мин. Дөресен әйткәндә. Бармы анда синең коллегаларың безнең җырчылар? Әлбәттә бар. Менә бер коллега. Шуңа бер-берегезгә тирктерәсезме? Әйе. Эльвина, син Ау. спортзал белән Көн ничек? сайын йөрим. Сәгать ничәдә күрергә була син ул Сәгать спортзалда? 10:00 да яки 10:00. Әйе, синең программаңа нәрсә керә? Ну, һәр көнне төрлечә инде программа. Тренер белән, инструктор белән? Менә инструктор мин. Тренер. Монда ничектер бүген Юк. барысы да теге Минем бит серле әле- әле. Минем бит әле апа белән сеңел дә шул спорт клубка йөри. Вай. Шуңа күрә мин теге бераз соң алып киләм дә, булар эчесе, су эчеп, залда йөриләр рәхәт. Әйе, теге кая барып сөйләшеп инде, Әйе. фотоларга Түгел инде. төшеп, Шулай, язышып, шулай. телефоннар үзләре белән мөхәрбәт. Инде. Аңлашылды, Эльвина, рәхмәт. Менә алай иттереп спортзалга йөрергә кирәк түгел, яме? Спортзалга кергәндә телефон, смартфон әйберләрен бөтенсен дә калдырырга кирәк. Кем әйтә әле, кем әйтә? Киену, чишену, шкафчигында. Монсы миннән инде берникадәр киңәш сезгә. Аңладым мин сезнең спортсменнар икәнегезне. Әйдәгез иҗатка. Соңгы вакытта Ранил һаман да инде шоу-гыр килеп бөтен Instagram челтәрләреннән да ВКонтакте тигезенә монсына менә мин клип төшерәм, менә мин кастинг җыям, менә кызлар 300 кыз килгән, 500 кыз килгән. Шулар арасындан берсен дә ошатмаган Ранил. Кем әйтте шатмады? Кайтарып җибәргән. Юк, шатты. Килгәнне һәрберсе нәрсә эшләргә тиеш булганнар алар, кастингта шуны эшләделәр. Нәрсә эшләргә тиеш дисең алар костюмда? Фотога Китеп төшәргә куркытып тиешләр. куйдыңмы? Минем белән фотога төшәргә тиешләр иде. Әйе. Һәм шушы фотоны без бирдек безнең тамашачыга.
Сойлар үшін Сойлар тауыш үшін. береге. Әйе. Менә беренче этаптан ничә кыз узды алайса? Беренче этаплар юк иде, менә әллә бар иде. Без үзләрен бик актив күрсәткән кызларны сайлап алып, 30 кызның фотографиясын социаль челтәрләргә элдек. Чөнки әгәр дә бөтен силсәң, кызык булмый, бөтен карап утырырга. Ну, кемсең, лидер булдымы син менә? Лидер булды, һәм алда иң кызыгы дип әйтәсем килә. Неужели син үзеңнең вкусыңа дип әйтгәндә? Юк. Мин бит менә шунсы кызыгымы, миңа бик күп язалар ВКонтакте сайтында, теге күпләре инде беләсеңме шундый. Ни өчен менә бу кыз, ни өчен син үзең сайламыйсың? Ничек бу сиңа менә бик ошадымы әллә? Минем шуны әйтәсе килә, мин үземә хатын эзләмим, мин клипта төшәргә кызысым. Монда минем кызлар бераздан теге шулайрак. Рани Айттырып күзләр белән менә кем желание, теләген белдереп килгән, шулар белән без эшләдек. Һәм җиңүче белән алда бик зур эш көтелә, Алла бирсә. Һәм нәтиҗәсен алырсың. Аңламыйм мин аны бу. Ник зурлапсың? Сирелидә юк. Скринди берәр каядыр чит илдә төшереләчәк клип. Юк, монда Казанда төшереләчәк. Казанда сценарийлары бармы инде? Бар, әлбәттә. Сценарий буенча, идея буенча барысы да эшләнә. Син үзең эшлисең, сиңа кемдер режиссер әзерләп бирер. Яхшы. Нидер бу боевик, экшен булачак, драма? Юк, сер булып калды. Кайнар кышагында дигән җыр экшен була алмый бит инде. Кайнар кышагындамы? Нишләп булмасын? Әгәр дә анда танк икән, БТР җиңүнең 70 еллыгына, кайнар кышагында дип. Пулеметчица кыз тегендә Анка исемле. Миңа инде сценарийлар килә башлады башка. Яхшы, без күчик әле Эльвина ягына. Эльвина. Тавыкка тутырам дисең, нәрсәдер? Менә помидор белән Бәрәңге тутырам. Барысы да майонезлы. Монда син аңлатып, ус соусы да. Аның соусында хәзер майонез, Аджика. Әйе. Һәм туз, чеснок, борыч. Һәм сарымсак. Анысы бар. Бу иберне эшләп караган бармы синең? Бу ашарлык булыр микән? Әйе. Син миңа ышанмыйсыңмы? Ышанам. Әйт, син иҗат хакында, иҗатыңда хәзерге вакытта синең менә без инде команда шул социаль челтәләр ярдәмендә беләбез синең төрле гастрольләр турында. Ул берсе аның Раяз ялгышмасам концертында иде кебек. Әйе, Раяз белән. Кайларга барып җиттегез? Иң ерак нокта дип әйтик Россиянең. Әллә ни ерак бардык дип әйтә алмыйм. Пермьгә бардык, Ижевскига бардык. Булай инде якын тирәдәрәк кенә йөрдек, йөргәләдек инде. Иҗат син үзең беләсең инде, соңгы арада биеп маташтык бит инде. Әйе, бу әле бию турында хаерым сөйләргә кирәк. Әйе. Шуңа күрә яңа җырлар. Берәр клип булачакмы тагын анда ниндер Эльвина артына кемдер чыгып йөри, әйсә вертолетка утырып шулар су астына төшүләр бәлкем. Беләсем, андый идеялар бар, конечно. Но әлегә юк. Бу сезонда түгел, яңа сезонда. Юк, яңа. Демәк, зур түземсезлек белән көтәчәк без алдагы сезонда, чөнки ул алдагы сезонда Эльвиндан танкка утырып яңа клип булачак. Олай дигәч танкта төшәргә туры килә бит инде булат. Моның турында бер мәсәк сөйләйме тавык турында? Сөйлә. Яшь кенә бер кыз кияүгә чыккан да. Бөтен тәҗрибәсез булган инде. Ире кайтышына тавык пешергән, ире кайткан, алган сәне сикел алган пычак, тавыкны китереп куйган дип яшәгән диyor. Исенеп карый. Хатын, син бу тавык эченә нәрсә салдың ди? Салмадым, аның эче бош түгел иде. Тавык әзерләргә сиңа кем өйрәтте? Әби? Юк. Әни? Юк. Үзең? Үзем. Бигрәк. Син гомумән аш-суга, ничек син белән аш-суга шундый осталык каян килә сиңа? Күздән яшь чыгар. Син үскән инде ике кыз белән дип әйтәбез инде. Апа һәм сеңел. Кулинария серләре. Белмим шул. Үзем генә тора башлагач, яши башлагач. Нишлисең ди? Пешерәсең. Ашысы киләге зур пешерәсең. Бу тавык әзер? Әзер. Ничек ябыз аны? Духовка. Ничек градуска? 200 градуска. Бу тутырган тавык, дуслар, бик тәмле тавык булырга охшаган. Исе шәп. Бисмилlah әйтеп.
Biz endi ayta boshlagan proyekt haqida сөйләшәбез килә. Теге бию проекты, икегез дә менә инде биеп, берегез беренче урын алып, икенчегез икенче урын алып, бераз гына җитмичә калды тигез баллар алырга. Ләкин мин үзем аңа өчен борчылмагансыңдыр син дип шулай. Бирделәр кыйммәтле бүләкләр, ул бүләкләрне әле бер ганчы кулландыгызмы беренчедән? Әлегә юк. Әлегә юк син? Безгә бик күп бүләкләр бирделәр. Чит илгә кадәрендә юллама, имештер. Аннары безгә бирделәр реабилитационный центрга. Мин аны бирдем безнең битен җырчы Миләүшә бар. Аның кызы Мәрьям авырый, шуңа күрә менә шушы акчаны, сертификатны мин аларга тапшырам. Аннан соң бирделәр әле безгә бүләккә фотосессия. Менә анда бардыңмы соң? Юк, әле ансына барып җитмәдем. Һәм миңа бүләк иттеләр махсус жюри. Әйдәле. Мин онтып та бетергән мин анда Минем сольный концертымның режиссурысы. Вау, ансы кайчан булачак? Менә көзгә ала берсә концертны әзерлибез инде. Син Ранил, сиңа нинди фотосессиялар бирделәр дип әйтик. Бирмәделәр. Сиңа шул бер генә бүләк иде. Кайдыр анда бар, теге башка. Дубай. Тегендә монда барып кайтырга Дубайга. Барырга җинасыңмы соң? Кулланмакчыларсыңмы? Барырга җинабыз. Әлегә күп. Ансы аңлашылды. Ярар, бүләкләр, менә ул биюләр, өйрәнүләр, уларны кадәр кулланырга җинасыңмы менә? Мин ярар инде аңлашыла, миндә анда кадәр катнашкан булдым, мин инде. Элетик ярар. Бик җырламыйм, мин җырчы түгел, сез. Ул биюләр кирәк булачакмы соң сезгә кайчандыр берак я? Ну булат беләсеңме, ул бит ничектер менә минем өчен ул проект кызык булды. Чөнки мин бер кайчанда биегәнем булмады. Бер кайчанда биегәнем булмады. Һәм миңа калса инде гомумән хатын-кызлар өчен әйбәттер. Бию зыянлы әйбәт юк. Һәм шунда бер 300-1000 калорий яндыру өчен булса да әйбәт иде. Һәм шуннан соң мин спортка киттем. Димәк, биюдән спортка киттем, тәргеш булган, аңлашылды. Ранил өчен Минем өчен беләсеңме? Миңа кирәк синең тәмәт көчләрең. Сез монда сөйләшәсез, минем никтер сөйләшәсем килә, минем әзерлисем килә дисеңме? Юк, минем иң яхшылары менә Эльвина бирәләр теге тәмәт көчне. Алып безгә дин карыйсы. Рәхмәт. Минем өчен дисеңме? Синең. Кулланырга белмим шул җыенмыйм бугай мин. Юкмы? Яхшы. Син җыенмыйда әйдә. Татарча сәләнкәдә генә менә башап җибәргәндә биедек, шуннан соң. Халык аңладымы соң? Белмим, аңламады бугай. Аңламады? Чөнки аңламады кайсысы син, кайсысы биюче кыз икән. Шулай бугай. Бар нәрсә соң? Сау барысында тутыра дип башак. Мин гел шулай әйтәм. Бик тәмле ризыклар монда булачак, барысы да пешәчәк, кайнаячак, кызачак. Берничә минуттан күрербез әлеге эшнең дәвамын. Хәзергә тәмле көрәштә реклама. Тәмле көрәшебез дәвам итә. Эш кыза, берсеннән берсе уздырып, яки шул ук вакытта ярдәмләшеп эшли монда Эльвина белән Ранил күбрәк уздырып, сиңа да бит нәрсә тавыгың өчен тавык бәрабәренә эврләрен тапшырды. Ай, 2 гөмбә бирде. Ай, 2 гөмбә бирде. Кара син нәрсә дигән булар. Кабачки бирде бит әле. Джентльмен дигән. Кабачки бар. Бар. Эльвина. Синең ирең инде джентльмен, романтик, әйдә, аның турында сөйләшеп алыйк әле. Чөнки бик тиздән синең туган көнең җитә, менә юбилей, бик каты әзерләнә дисең. Кунакларны кем чакыра? Ансында ул үзе эшлиме? Барысында үзе эшли, барысында үзе җыя. Юк, мин әлбәттә кунакларга әйттем инде килергә дип. Гомумән без аның белән инде 6 ел бергә, шуңа күрә ул инде минем нәрсә яратканны, нәрсә яратмаганны, һәм мин аның нәрсә эшли алачагын белеп торам. Шуңа күрә менә шулай. Минут ул. Шулай кызык та түгел бит, бөтен нәрсәне белеп торгач инде. Кара әле син. Юк, бик кызык. Минем өчен бик кызык, ул сюрприз, ул бик каты әзерләнә һәм теге дулкынлана диясем килә. Менә шулай. Тормыш иптәшем менә сиңа шундый кичке романтик ашлар оештырам, шәмнәр белән генә, өйдә үзегез генә. Ул мине сәбәпсез генә дип әйтик. Әйе, ул мине гел гастрольдән кайтыш. Мин гастрольдән кайтышка, ул шәмнәрен кабызып куйган була инде. Кай вакыт инде чыкты иткән була. Безнең андый шаклар бик еш. Кара, юк, гадәттә ничек була әйтеге. Гадәттә ир сыңа калып кайта да, хатын таба белән каршыла, монда хатын кайта бик сың гастрольләрдән әйе. Иртә белән тегендә шәм янып тора, Булат көтеп тора. Әйе, бездә шулайрак шул. Шәм инде янып беткән. Бездә шулайрак. Манты пешкән. Юк, гомумән без Алгасабада тигез тормышларына телисез. Рәхмәт. Без гомумән үзебезне
Үзебезнең теге антиромантический шакларны кухняда уздырабыз. Бергә ашарга әзерлибез. Аннан соң бергә утырып ашыйбыз. Безнең өчен ул бик кызык. Дөньяларда әт кешедә мәхәббәт дип. Ранил, син кашан өйләнәсең? Менә шундый романтик кичләр ясар өчен, шәмнәр яндырыр өчен, үзеңнең сөйгән ярыңны гастрольдән кайтканын юк, алай түгел. Үзең кайтып сине сөйгән ярың көтеп торыр өчен. Иртә әле. Иртә? Ничә яшьсең син иртә дисең? Миңа 29 тулды күптән. Шулай гына менә әле. 29. Улда булдымы? Ну, шуда кандидатура бар мисың берәр нинди? Бар. Кандидатура гел бар инде. Ничә алар? Берәү. Берәү генә? Генә кандидатура. Нинди булырга тиешме синең Ранил Нуриевның булачак катар нинди критерийлар? Ой, Алла. Ул, фигурадан башлыйк. Андыйрак ярый? Андый булса. Андый булса нәрсә? Шәп була инде. Күрдең комплимент. Рәхмәт. Андый булса шәп, так, икенчедән. Ул гына көлә минем фигурадан. Ябык ди миңа әйтә, ябык син ди. Кем әйтә? Эльвина инде. Син әйтәме? Син ябык булсам мин кем алайсам, мин юк. Сөйләсен. Нәрсә сөйлим әле мин? Нинди кандидатура син нинди булырга тиеш? Оф, бүтән җирдә шуның сыры бар минем. Шулаймы? Шул. Ашарга пешерергә белергә тиешме? Үзең өйрәтәсең. Белмәсә, өйрәнер әле. Мөһим менә синең өчен хатын-кызның ашарга пешерә белүе. Иң мөһиме мине яратып, мин аны яратып торсам, калган өйрәнербез бергә. Тормыш бит инде. Тормыш шәй. Ай. Шәһәр кызы, авыл кызы. Авыл булса да, мөһим түгел. Авыл сәбәт булыр яме дигәндә, Техас штатының берәр авылыннан берәр миллионерның кызы ашар булмаса, андый авылдан киттек. Безнең аш суга килгәндә Ранил әлеге вакытта күреп торасыз, кыздыра суган белән гөмбә һәм бу вакытта параллель рәвештә шул безнең спонсорыбызның шәп табаларында тавык тәмләткечләр белән. Моның ахырда бергә бер кушачаксыңмы син булаш? Илгина? Ни салат ясың? Гөмбә нәрсәгә? Гөмбә безгә ашка кирәк була, хәзер итеп пешеп бетә инде. Тукмаш. Тукмаш дигәннән? Узган атнада гына халык артисты яраткан җырчыбыз Фәния Фәрхи биш бармак ясаган иде. Аның камыры күп калды да, нәрсә шунда? Тапшыру беткәч, тиз генә алъяпкычларын яңадан киеп, камырны җәеп, мотор итеп тукмачларны кисеп әзерләп калдырган. Миннән соң килгән берәр кызга яисә егеткә тапшырасың. Ярыймы сиңа? Ярый. Тукмашның әйдә басып тормабыз инде. Әйдә. Тукмашлап тормабыз яхшы. Әйдә, сезнең өчен иң яхшы ял нинди ял инде Ранил? Менә гастрольләрдән син бик соңгы вакытта күп эшлисең, инде беләм синең бизнесыңда бара, теге бизнес дип юклаган әйтмәдем бит мин бүген. Барам ул бизнес. Аллаһ шөкер, әкренләп барабыз. Күлмәкләр буенча. Бик каты күлмәкләр сата. Ну, кибетне әйтеп тормыйбыз, беләсез килсә Ранилнең шәхси битенә кереп карагыз. Ничә күлмәк саттың әле? Учет барамы? Учет бара инде, бухгалтер эшли бугай. Бухгалтер эшли? Миңа менә шундый салат, шуны зуррак. Юк, сиңа бухгалтер менә моның хәтле бүген бу атнада мен моның хәтле акча эшләдек дип. Менә бу атнада моның хәтле китереп бирәме? Әлбәттә, көн атна саен. Дебет белән кредит ничә керә? Баланста? Баланста бугай инде. Бу синең хобби гынамы, төп эшеңме? Юк, төп эшем түгел. Хобби. Ул килмисеңме? Төп эшем итеп. Чөнки бит хәзер икътисади кризис диләр. Юк, кемим Аллаһ шөкер. Әйдә. Ярый, түзерлек. Безнең эстрадабыз җырчылары аламысың? Аллаһ шөкер. Менә безнең нинди матур күлмәкләр сатасыз икәнсез. Юк, безнең күлмәктә түк кимәгән әле. Ничек дип әйтим? Реклама ясарым шунда. Клиент. Дип клиентмы? Әйдә. Мондый клиентлар булганда эшләргә була. Савыт бирәсеңме моны зуррак? Нәрсә бирим? Зуррагы менә бу савытны. Савытныңмы? Чөнки без хәзер кабакны әвәлибез. Әвәлә. Онда. Рәхәтләнеп. Ял дидем, ял турында сөйләй башладым. Идеал ял синең өчен менә бу. Бизнестан кала. Шителгә китерим менә вот. Кайда барыр инде? Валла, кая булса да. Китеп менә берничә көн бармынды, Ранил, шителнең бармынды, диңгезлесе бар, кумлыклы. Һәм карап ире торган. Мин мәсәлән Европада бик күп, Европаның бик күп илләрендә булдым. Миңа андый ялда бик ошый. Әлбәттә, бөтен кешегә инде билгеле ошый, рәхәтләнеп ял итеп, кундай аунап, диңгезгә чумып, шундый ялды. Миңа беләсеңме, юк андый теге.
не yok. Айыр мөһим түгел. Мөһим Шетел түгел. яхшы җибәрәбез. Әнә Дубайга алдыңмы билетың бар? Бар да кайт. Илгән синең өчен елама. Нигә җылыйсың син? Суган җылата. Дубай искә төштем әле. Юк, минем өчен я ул дуслар белән. Дуслар белән нәрсә? Дуслар белән аралашу, Кызлар белән күрешү. чит илдә диген инде. Юк, Барып минем өчен- кайтабыз. Әйе, нишләп барып кайтмаска? Аның билетлары бар, минем путевка. Әйе. Шуңа күрә минем өчен мөһим түгел. Каядыр бару. Әлбәттә барасы килә инде. Ну, бәлки Ранил туган Алып көнгә барыр. бүләк итәр үзенең билетларын. Шулай. Шулай менә. Бу шулайрак булды инде бу. Намек. Намек була бугай бу. Чакырышлар исемлегендә Ранил дә бар. Ранил, синең бу тавың бик каты кызак кебек. Әйе, сен Biraz basıyor öyle. әзәйт. Юк, мен булгатып карап торам, борчылма син. Все под контроль. Гомумән сез менә безнең Казаныбызда булган чараларда актив катнашасызмы, төрле чараларга җирисезме? Шул спорт матчларына менә киләчәк әле безнең Хоккей карады. әйе хоккей, юк хоккейдан кала әле безнең бит бу ел булачак су төрләре буенча дөнья чемпионаты. Билетлар алдыгызмы? Юк, шул әлегә. Аларга кирәк инде. Менә андый җирдә сез активмы? Беләсең, менә безнең теге булды бит инде универсиада вакытлары. Әйе, анда. Бер кая бармадым, беләсең. Кит инде. Бар кайтып кит әле, ничек бара алмадың син, ә? Ничек ирәгең түзде? Казанда булдыңмы син үзең? Казанда булдым. Сыганыш. Әле вакытың бар, билет ал. Ескеннән дә Исправлюсь, азрак вакыт калды исправлюсь. ди Ранил, син. Универсиада бардың бер төрле спорт ярышын карарга күзәтергә. Юк, бугай барман бер. Йөзү буенча Барам алла берсе. алдыңмы син? Юк, алмадым. Монда әвеш китереп нәрсәдер әвәләп. Анда әвәләдек. Анда әвәләп. Кабакны һәм Таш шушы. кабак диярбез да. Шунда салабыз да, һәм бераз генә кыздырганнан Шунда соң. табада инде ул. Табага салабыз да, кыздырганнан соң тавыкны салабыз шушы Эш бетә. мастыга. Эш Юк, бетә. әле эш башына. Инде Илгенең ише бетте кебек. Мен айда без гаилә хакында сөйләшәбез икән. Документ да карап куяр син аны. Торсын шунда. Син сөйләйин безгә кызың турында. Кызың Раяна хәзер аңа 3 яшарым. бакчага йөрим әле. Елдан артык йөрибез инде. Әйе, шатамы. Бик шата. Беренче көнне кайтмадым анда. Бармыйм бетәм дип. Ну, булгалады инде андый вакытлар, но бик тиз ияләштек без беренче көннән. Аралашучан бала. Беренче көннән үк иртә белән кичкә кадәр калдык. Бик ярата, чөнки аларның теге бакчаларында бик күп дәресләр керә. Ул гомумән уйнап кына йөрергә яратмый, аңа һәр вакыт нәрсә эшләргә кирәк, рәсем ясарга кирәк. Гел инде ул бер яшьтән бирле кулында пластилин белән йөри, ул гел нәрсәдер теге пластилин белән. Уйлап та, нәрсә ясарга икән бүген. Юк, гел нәрсәдер эшли ул. Белмим нәрсәгә, гел пластилин белән инде. Һәм инде ул безнең Instagram шелтәрләрен күзәтсәләр инде, менә тамашачылар минем шелтәрне күзәтсәләр, анда инде күреп була. Раяны безнең бик артистичный диесем килә. Теге позировать ярата. Фотога төшкәндә. Фотографияларга төшәргә бик каты ярата. Ул киенергә бик каты ярата. Кемгә ошап икән, ә? Мин үзем фотографиягә бик төшәргә яратмыйм булат. О, ышанасыңмы? Ранил дә хәтта сүзсез калды. Позировать итеп юк. Булат Селфи капкачыңа бир. максимум. Булат менә капкач кереп булачак. Әйе, син сөйлә, менә талантлары, музыкага таланты. Шуңа күрә теге аның кадәр күлмәк, аның кадәр юбка миндә юк. Анда булган кадәр. Әйе, ул аны үзе барып аламы син килеп? Юк, әтисе белән бергә барып алам. Икесе генә. Әйе. Синең ирең димәк, кыз белән бергә килеп. Әйе, алар инде һәрвакыт шулай иде, туганнан бирле шулай. Яхшы, иҗатка аңлашылды, пластилинны аңладык. Музыкага биюгә талант әле ачыла бу кадәр. Әйе, ул җырлый. Ондан соң бик Җырлый дип тукта, җырлый. Бар, җырлаучы балалар да бар. Бар конкрет көй алып, беләсеңме, менә теге вокалга җиреп. Популяр җырлар бар бит, урыс телендә популяр җырлар бар. Татар телендә, мәсәлән, минем җырларым тыңлый инде ул. Ранилның җырларын белә. Менә аларны җырлый. Әйе. Бу җигетме? Шуңа булай биргә ярата инде. Менә без аша бик Киләчәктә кызык. кем дип күрәсең син? Мин аны киләчәктә архитектор дип күрәм. Вау, пластилиннан инде, шул Әйе, ул пластилиннан. гел ниндидер шундый сызымнар ясый, черчение, гел шундый ни белән. Мондай теге чәчәкләрне ясап утырмый ул. Девочкалар андай берле ясап утырмый. Барысы да глобаль рәвештә. Әйе. Ранил, күрдеңме? Күрдем. Илән тизрәк.
Сеники де бұлар, сен де үйретерсің, сен де қызыңа пластилин бересің қолыңа. Архитектор етіп көресің кейсе келешекте. Іш бітем әлі біздің мұнда? Сен не деген ішім қалды? Іш бітте тұрмысың? Тауық пішкен енді. Тауық әзір, тауық пішкен. Қазір мен тауықны алам. Меңа бұл шупаны сүздіре керек еді. Шунна, сіздер біз, іштер біз? Сүздері біз. Гүмбәні тұқмашпен бірге салабыз мы? Yok, гүмбәні шunda салабыз башта. Гүмбә піше, бір 5 минут. Анан соң тұқмашын салабыз. Анан соң енді біз енді ашны қонақларға Мен Ранилге болышына барасың, Ранил газ кеметерге келеді. Жоқ, осылай біраз қарайырға тиіс. Қызырға тиіс. Іш біте. Іш біте әзіргі айдағыз, іш біткенше әзір болғаншығыз қоплап тұрайық әлі біз мұны. Бірнеше гіне минутқа. Қойып тұр әлі Ранил. Қазір. Әйе. Әйді, бізде ұзған бір тапшыруда келгенлерге бір жігіт бен бір қыз. Жырлағыз әлі дуэт деп еткеш, алылар да бірінде репетициясыз дуэт жырдай башқарады. Мә сіз енді ғайла достары боларақ, достар боларақ. Бірер дуэт башқармас сіз мекен бізге. Мен сізге мақсус гитарды ойнап тұрарым біразғында бірнеше алатылар алып. Ой, нәрсе жырлап мекен? Мә келдіңіз де қадыр қонаққа, екіңіз де бірге ғайлалар білән ұндай, сендерім білән. Үзә жүрек. Біз әйт бүтін тұслашымыз жырлы. Нендей жырын білесің? Мене шул жырын білі. Әйелгенің бір жырын жырла, тезгіне. Шул жырын. Жоқ, әйде, дуэт бұл өзіңіне. Бір жырын. Bir kuplet ayda bir qo'shimcha. Ayda. Ko'rasiz keladi. Bas qurib turib sinchirchi. Unda ayol yo'q deb turadi jarlarga. Ayda bir qaramali sinema mana kamera. Ayda Ilvinaning bir jari. Yürek düzümün işlesin son ulu bit bile özünün bir yaşınasın. Әлләнерсе шунда эшләгәндә йөрәк дәшә миңа дәшмәсин. Ай, әйбәт. Әлләнерсе шунда эшләгәндә. Нәрсә эшләгәндә? Бит алтын сүзле. Ана хәзер. Әлләнерсе шунда эшләгәндә. Сүндер әле син аны, Рани. Син миңа нәрсә? Нык кызган. Мин Ранилның бір жырында бір сүзләрен. Белмисең? Юк, сүзләрен белмим. Илвина. -5 балл. Мен бик каты тырышам Ранил жеңсен үшін бүгін. Ну, нендей жырына бик ташты Ранилдің ижатында? Сен менің янымда. Қазір. Сүзләрін білмейм. Енді әзір. Енді әзір. Шына жырлап Мен нәрседер ішлейм, мен әзір. Өзінің ижатынан бір куплет. Ой, так. Нәрсе жырларға мекен. Шындай ауыр мәселе бұл. Менә яңа жырын әлі күптен түгенне яздырдым. Һәм татарча сараңкыда жырладым. Мен жырны Әлфиртабиның жыры бар иде. Әлфиртаби теге Әлфиртаби мен безнең курста тора торган. Әлфиртаби Шумбетов. Шумбетов инде. Әлфиртаби сара. Булат күлдермә инде. Шундый жыр жырламакчы булам, сен күлдерәсең. О, бик җитди җырмыны? Ну, бик инде. Күңелгә тотырган иде. Күңелгә тотырган. Карап, ингин алдым, ашыттырам сине жырла. Барыр юлым Mine urap uzgan Sirli bizeklerge Törünüp Utimeli Senin yazmışığından Kirpiklerim bilen Qağılıp Rüxsat etşi bir yolundan Uzayım tixislerden güne Bulsa da Жылылығын түйіп Қарашымның Bir қарарсың Бәлки бұрылып Қарады мұны жырлап бітіргеш. Афарин Илвина. Сиңа салат. Бик зур рәхмәт. Моның кадәр бүләк әйткәннәр юк әле. Бу сәшкәләр сиңа. Бик зур. Достар, без инде финиш сызыгын күрәбез. Мин күрәм, ул менә килеп җитте диярлек. Син нәрсә эшләмәкче буласың хәзер? Илвина. Гөмбәләрне сал, тавыгын алдык, шулпасын сөздек. Һәм миңа токмашны берсен. Токмаш булачак. Мен әйтәм әле яры Илвина бар, нә бит? Юк, тизгенә сорап алдым, әйтәм, тузларга кирәкме гөмбәләр? Рани, син мине беләм, кадәр чит илгә үткәндә бер Испаниядә, җылы Испаниядә, кадәр экскурсиягә баргансыз һәм ниндер шеф-поварга кергәнсез. Нәрсә ул сөйләде менә? Кызыклы хәлне. Бик элек булган хәл инде ул. Бик элек булган ничә еллар, бер 10 ел элек. Юк инде. 10 ел түгел.
Бардығы бір ресторанның шеф-повары, шонда экскурсионный программа бар еді біздің ял нейінде турында. Біз бардық Деңгіз қырындағы ресторанға. Бұл ресторанда бик шо паэльялар әзірлер инде, устрицалар. Паэлья ол итальян ризоғаты өміне ол? Паэлья білмеймін, біз бізге паэлья пішіретілер. Һәм біз шында міне шеф-повар сен янда басып тұра, башта көрсетті, шындан соң сен өзің ішлейсің. Мастер-класс бұл? Мастер-класс, менің үшін бұл бик зор тәжірибе кулинария ағынан деп әйтігінде. Чөнки шондай көп яңа ризықлар біліп қайттым. Һәм шонда бір сыр аштеймі, міне деңгізден қайтушылар, ентегі деңгізшілер, нелердің устрицларынан қайта тұрған. Қайталар да міне шондай сауыттан, шон зоррағы енді, шелер екен вино. Шәрәп. Шәрәп. Һәм ол шәрәпні шелер екен міне байтып көйтеріп. Шошыннан, шоның әлегірет еш ауызға. Пішіратмыш енді бір жерінде? Пішіратмыш, әлбәтті енді бір қоятамыз меше. Сіз шәп қарадыңыз шылай? Біздің бүтін бригада шышы біздің компания шәп қарады. Біттесің, да көзген, бітті жерге алып. Болды инады, қәлі болды. Әсейін? Мен електім. Мен електім. Әм шындан бұл сеған әсәді, Ране, біткенсің екен. Сенің бұл өлкеде тәжірибен шыны қатында зор екен. Сіз ойланып қойттығыз? Сен ойланып қойттығы Аңлауымша, мұнда біз бүгін паэльялар ашибыз. Сенің паэлья. Сенің паэльяң әзір ме енді мұнда біздің? Жоқ әлі жоқ, қазір. Сен мына шет тілде барғаша ішін алып қойса, кухня ашисың, биттіріне. Мен Италия яратам. Чөнки анда тартар, анда морепродуктылар. Деңгіз ризықлары. Ақсымдар көбір шойында сен. Мен бик Италия кухнясында қатырады. Әттері ақсымдар ашылғаны бар ма? Тексілікеніп тұра тұрған. Моллюскалар не? Мен ұшы устрица, улиткалар енді. Ол біздегі әкем-текемлерден сесі біраз айырды. Біздің әкем-текемлеріне рамай ұшқы? Оны бет енді мақсус үстрелер, мақсус теген нешеге темейді заводларда. Бар өздерінің? Өздерінің соғытлары бар, өсе атырған. Қазір қозында да үстрелер, үстрицаларын. Білесің келсе. Барымыз әлі олайса бірге? Һәм бик тәмлі. Бик тәмлі. Сен ошаған бар, қазан үстрица бар? Қазанда үстіре. Аларын алып келелер, мұнда үстірелер. Міне бит нәрсе білмеші тұрғанбыз екен. Іш бітті мейді біздің мұнда? Мұнда қалды бірнеше... Менің бик тезгені шын қалды, шын көрі. Әзгені шын қара сіресін келгені сен қоядыр кастингтарға ерген едің Ресей телеканаларына. Йо, кастинг қайырмадым. Түрквизион алып барғаннан соң, мен мұнда таныштым Муз-ТВ телеканалының генеральный директоры білен. Һәм мені шақырдылар премия Муз-ТВ концертына. Нәрсеге дейіп? Қарарға. Қарам елі алып бараған? Йоқ, қарарға. Шоңа көрі ала бірсе шында планлаштырам. Бик барасын келе. Ишек кішілік билет дейсің? Ишек кішілік ме? Анда билетлап түгіл енді шақырдылар ғана. Келдік. Болмады бар. Қорыған әй, тауықны. Кішкен бір енді ол? Сенің тауығың енді әзір деп ойлайм. Бірнеше минуттан әзір болашақ. Енді сізге бүгін ярдәмге келді біздің тапшырыбыздың генераль спонсоры болған Яратқан Көкмара металл сауыт-саба заводы ашық акционерлік жәмғиятынан әлігі кәштірулер һәмдә табалар. Көкмара Сәудә маркасы вақыт белән сыналған сауыт-саба Германия технологиясы бойынша Рәсейдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча шәп сауыт-сабаны сіз хәтта интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Зур рәхмәт безнең Яраткан спонсорыбызга. Ниһаят, бүгінгі тәмлі күрәшібіз енді ақырына якынлашты һәм мен иң яраткан мезгілләрді бетейік ол да болса сіздің пішірген ризықларға дегустация ясау. Қайсыңыздан башлайбыз? Сіз қараңыз, енді мұнда мотор, мұнда хаман қарайым шәптір. Аштан башы, бізде шой еткендері. Сен бірсе берейін. Міне шыны, әй. Так, салат, ғадати салат шылай бет бұл. Тез гіне салат тұрған салат. Аның есіме? Тез салат. Весенний. Evet, тәмлі. Ашарлық. Қазір салабыз. Так. Мен көп салма, мен аны қатты көп ашамайым. Солай? Барыста китап бойынша, барыста салат, анан соң аш, анасына екінші аш. Так. Бұл ашның есімі гүмбәлі, тоқмашлы, тауық шупасында пішкен аш. Солай ма? Бұл қашық қалып қарасам, жетердір деп
Tıkmaçları, ay tıkmaçları, hani yapa tıkmaçları. Demir Ranil. Anıqqa keltemini bulayın da şu. Başa. Әлі geçti тұрыр. Тоқтайлы мекен қауып қарсы бар. Тоқта мен тоқ бар әлі. Тауық. Бүтін күш күтейін ол тауық. Тұзы шәп. Тұзы шәп. Тұзы шәп. Мен салған қадыр енді. Мен ғадетте тігі бұт ілішінер тапшанға да кесі балан бұт жерімнен бір ит кесәгін машылай түттіріп. Ая көбірек алақсы келе. Тұты бақшы саңғына жарай ма бұты білен. Нешік жойды. Ай-ай-ай. Пішкен бік бұл. Evine bir şılğаны шығар мекен духовка менеке түгел, мен енді өзім духовканы білем. Сізнікі білмейм. Шенке шулай. Егер мен соғыс маңдым баразана. Бәріңісі бір аша, бәріңісі бір. Тәмлі ме? Біздің Ранил тәмлі. Давайте. Топалам. Evine. Молодец. Пішкен, именно пішкен. Тәмлі һәм қызғаны бек. Сәт сенікінен баштайық. Әйді. Көшек сенікінен. Ранил. Шының хәтті міне тұрышып, көресің міне мұны. Бір кімді ясап бермеді, апасы да келмеді, сіңлісі де, әнесі де. Өзі, міне біздің көз алдымызда. Мен ойлаған едім мұны ашарға керектір деп шәнішкі білен, жоқ, болады. Бұлайық. Түбіне қәді кіралмен бетіне ме? Кәресін енді жемірілсе енді шында. Киношты бейді. Бәлкім ол көтеріп кәне шіргәдір, ашарға. Көтеріші бұлмыш ол. Мұнда ананас та бар. Мұның рецептларын рецептларын оқырсыз достар, есі жазып алырсыз тақыр ақырында. Соң яртсаған әләкті мұның. Түбіне. Мен енді бұй артысынан да бек қана Ранил. Бұл мен ай, әмін. Тілігін ұнттық бар? Юттың әлі сен. Айта алмай тұрасызды. Айта алмайсың. Искиткеш. Молодец. Ильвина, искиткеш. Қойдып кетейін бі. Шеф, әйді. Бұл менікі, шынға бар екі өгіне. Неше ғата лаборисінің есіме әйт әлі сіңен. Үмметі башқарттан. Неше ғата білмеш ол. Мұнда ғап ғади... Ғап ғади тауық? Ғади тауық. Гүмбә қыздырылған? Гүмбә, қабақ һәм соған. Қабағы да бар ма елі мұнда? Чеснок. Кабачки. Кабачки. Yumuşak. Şef. Ananas biraz. Yok, evin atıyor. Аңа инде, аңа. Рахмет. Меңа қалмады. Сіз тамыр тапыр. Рахмет. Сіз аңлаған сіздердің қадірлі тамашашылар һәм сіз Ильвина. Әлбәттә. Бірінші орында қоя кімге беруге. Бір сөзсіз эмоцияларға. Ильвина, барысы да яқшы, сенің әлі, сен бит әлі яш. Аңа бит елігімі тоғыз яш. Бұл бит Испанияларға мастер-класстар озған. Әшінтайса, барысы да бек яқшы бит. Соң оған озғандар әлі? Жоқ, бұл аның жеңу дейін деді. Бұлса да бір не қадар егет тұлғаны үшін, біраз үшіні матуры бізегенлері үшін, ясағанлары үшін. Әбулет ikigizге де бар. Әбулетні баштайық әлі біз бүгін Ильвина не ме? Әлбәтті. Ашыламасаң, Ильвина. Біздің тапшырыбыздың спонсор Көкмара металл заводы ашыға саняла жемғайтыннан әлігі исілкеш таба кәштіру жарау есілеке. Әм Ранил Тамырқат сен ашынды yok Булет. Біздің спонсорымыздан әлігі таба. Әрқатланып қыздыр, экспериментлары ясам, мастер-класстарыны өзің де ішле, башқаларға үйрет, қонақларға ерішігіз, бір-біріңіздің сұйлашығыз, матур, тегіз тұрмыштарды яшағыз сіз. Сен айтын тегіз тұрмыш қырып жібереге асын. Амин. Шираттағы тапшыруға шақырғанда келесіне. Сен енді біз сені кітабыз. Үйленген ир статусында. 2 жылдан. 2 жылдан. Бүгінге біздің тапшыруымыз тамам. Қабаттан бек зор рахмет қадірлі тамашашылар сізге. Рахмет сізге уақыт тап келгеніңіз үшін. Ижади жұмыстар тілеп қалабыз. Һәм нәрсе, тәмлі яшик, тәмлі ашық, тәмлі күрешні ТМ ТВ каналынан күзетіп барайық. Сау болыңыз. Пока.